Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылары. Мөслим телевидениесе үзенең тапшыруларын башлый. Яңалыклар чыгарылышы белән студияда мин Лилия Шәймиева. Булган вакыйгалар турында кыскача. Халык җыеннары тәмамлану белән Татарстан Республикасы министрлыкларына караган бүлекләрнең коллегиялары үз эшләрен башлап җибәрде. Район мәдәният бүлеге дә 2018 ел эшчәнлегенә йомгак ясады һәм алда торган бурычлар буенча хисап тотты. Коллегияда муниципаль район башлыгы, бүлек мөдирләре, мәдәният йорты һәм үзәк китапханә белгечләре һәм хезмәткәрләре катнашты. Узган елга нәтиҗә белән район мәдәният бүлеге җитәкчесе Ирек Салихҗанов чыгыш ясады. Хөкүмәтебез тудырган мөмкинлекләрне кулдан эш кылдырмауны максат итеп, без төрле грант проектларда катнашабыз. Проект кысаларында Туган як музее, Хәрбидон музее өчен 200 мең сум акча, иң яхшы музей номинациясында катнашып 100 мең сум, Үзәк китапхана иҗат проекты өчен 176 мең сум, район мәдәни учреждениесе Симак Мария Республика бәйрәмендә шулай ук иҗат проекты өчен 250 мең сум, Метрей авыл мәдәният йорты иң яхшы авыл мәдәният йорты номинациясында катнашып 100 мең сум. Балалар сәнгать мәктәбе директоры Айгөл Фаттахова мәктәп эшчәнлеге белән һәм укыту нәтиҗәләре белән таныштырды. Бүгенге көндә мәктәптә 8 бүлек эшләп килә. Аларда барлыгы 419 бала белем ала. Иң зур бүлекләрнең берсе булган рәсем сәнгате бүлегендә 134 бала, бию сәнгате бүлегендә 68, халык уен кораллары бүлегендә 52, җыр сәнгате бүлегендә 63, фортепиано бүлегендә 26, театр бүлегендә 26 һәм төрле уен кораллары бүлегендә 22 укучы белем ала. Татарстан Республикасы Халыклар Ассамблеясының Мөслимдәге вәкиллеге җитәкчесе Рушад Солтанов мәдәният хезмәткәрләрен җирлекләрнең тоткасы дип билгеләп үтте. Безнең районыбыз бүгенге көнне горурланып яши ала. Татар әдәбияты һәм сәнгать әдәбияты түгел, татар җыр һәм театр сәнгатендә безнең 30га якын мөслимле егет кызыбыз хезмәт куя. Халкыбызга хезмәт итә. Татар милләтенең мәдәниятен үстерүгә өлеш кертә. Муниципаль район башлыгы Рамил Муллин барлык мәдәният хезмәткәрләренә рәхмәтен җиткереп, яңа эш юнәлешләре булдыру буенча тәкъдимнәрен җиткерде. Әгәр дә җирлектә эш оештырылган икән, әгәр дә анда халык бар икән, әгәр дә анда бүген җитәкче бар икән, әгәр дә анда бүген җирлектә халыкны җыеп бүген эш оештыручы бар икән, әлбәттә ул вакытта инде төрле ысуллар табып, төрле мөмкинлекләр табып эшне оештырырга була. Төрле мөмкинлекләр бар. Менә былтыр Римовка карасак, без дәүләт хисабы белән мәсәлән 2 клубны ремонтласак, кайбер авылларыбыз безнең мәсәлән Карамал шәһәрендә яңа Карамалның клубын үзара салым белән ремонтлап чыктылар. Бу тоже начар күренеш түгел, чөнки халык килгән саен шул шәһәрне сорады һәм инде дәүләт хисабына һәм башка хисапта авылда күп кенә мәсьәләләр уңайга хәл иткәч, чынында нидер бер мәдәният үзәге, җыела торган үзәк әлбәттә булда булырга тиешле дип уйлыйм мин. Соңыннан бер төркем мәдәният хезмәткәрләренә тырыш һәм нәтиҗәле хезмәтләре өчен муниципаль район башлыгының рәхмәт хатлары тапшырылды. Фәридә Гантинова, Динар Михаҗев, Мөслим телевидениесе. Узган ел мөслимләр 1 Европа, 9 Россия, 47 республика күләм бәйгедә катнашканнар. Ярышлардан 53 райондашыбыз призлы урын белән әйләнеп кайткан. 17се чемпион исемен алган. Мөслим районында яшәүчеләрнең 50% системалы рәвештә спорт белән шөгыльләнә. Әлеге саннар районның яшьләр белән һәм спорт бүлегенә караган оешмаларның коллегия җыелышында китерелде. Җыелыштан Римма Абзалова репортажы. Җирлегебездә 487 бала спорт белән шөгыльләнә. 114 спортчы разряд үтәгән. 2 райондашыбыз спорт мастерына кандидат исемен алган. Алай гына да түгел, мөслимләр бүген Россия җыелма командасы составында район республика исемен таныта. Өлкәннәр дә калышмый. Кичке 7гә кадәр универсаль спорт залы балалар өчен эшләсә, 7дән соң бирегә өлкәннәр килә. Кайсы тренажер залында шөгыльләнә, кайсы бадминтон, баскетбол яки волейбол уйный. 17 елда безнең чагыштырганда ноябрь аенда 884 кеше кергән иде. Инде 2018 ел ноябрендә 1300 кеше керде. Бу саннар инде куандыра, көннән-көн арта бара. Шунысы куандыра, әлегә инде мәсәлән халык бәйрәмне алларына магазинга йөрсә, хәзер бөтен халык йөри. Бөтен халык булса, халык йөри, нигә спорт белән шөгыльләнергә спорт залга. Хөкүмәт тарафыннан да игътибар артты ди спортчылар. Узган елга республика хөкүмәте ярдәме белән 250 мең сумлык инвентарь кайткан. Яшьләр сәясәте бүген ул киләчәк. Әгәр дә без бүген дөрес юнәлешне бирә алсак, әгәр дә без диалогта булсак, менә бүген чыгыш булды бит. Яшьләр белән сөйләшү мәсьәле. Яшьләр шул өлкәннәр белән дә, шул балалар белән дә диалогта булсыннар.
ул вакытта конфликт булмый. Яшьләр белән эшләү һәм спорт бүлегенә узган ел иҗтимагый киңлекләрдә төрле чаралар үткәрүдә йөкләнде. Масса күләм мәдәни һәм спорт чаралары дирекциясе шул максаттан төзелде. Егет-кызлар бүген парк-скверларга халыкны күбрәк тарту йөзеннән атна сайын кызыклы чаралар оештыра. Күләм спорт һәм культура чаралары дирекциясенең төп эш юнәлеше бар. Менә беренчесе әйтеп киттем инде, ул спорт 18+. Икенче юнәлеше безнең парклар, скверлар. Өченче юнәлеше безнең булып тора туризм. Менә шул эш юнәлешне пока без эшлибез проектлар һәм күп җирдә эшләрне башлап җибәрдек. Тагын да моның юнәлешләре арта дип торабыз. Яшьләр дигәндә 14 яшьтән 30 яшькә кадәргеләр күздә тотыла. Райондаларның саны 3497 кеше. Яшьләр сәясәте юнәлешендә районда Мизгел яшьләр үзәге һәм Форпост оешмасы эшли. Мизгел яшьләр үзәгенең төп бурычы яшьләр сәясәтен алып бару. Форпост эшен патриотик тәрбия юнәлешендә алып бара. Егет-кызларны авылда калдыру, яшь белгечләрне авылга тарту бүгенге көндә актуаль мәсьәлә. Авыл җирлегендә яшь гаиләләргә шәһәрдәге кебек яшәтү шартлар тудырылганда гына аларны калдырып, авылны саклап калып була. Авылдагы яшьләр арасында заманча фикерле, актив, максатчан егет-кызлар бик күп. Аларны хупларга һәм ярдәм итәргә генә кирәк. Тагын бер мәсьәлә торак белән ярдәм итү. Җыелышта физик культура һәм спорт өлкәсендә озак еллар нәтиҗәле хезмәте өчен яшьләр белән эшләү һәм спорт бүлеге җитәкчесе Илшат Яббаров Татарстан Республикасы спорт һәм физик культура отличнигы билгесе белән бүләкләнде. Билбау көрәше буенча разрядлар нормасын уңышлы тапшырганнары өчен Илшат Фазлыев белән Илдар Сәетгалиевка Россия спорт мастерына кандидат исеме бирелде. Районның яшьләр сәясәтен үстерүгә өлеш керткән өчен Мизгел яшьләр үзәге белгече Эльвира Захидуллина һәм сәламәт яшәү рәвешен пропагандалауга һәм яшь буында велоспортка мәхәббәт тәрбияләүгә өлеш керткән өчен Әмин Сиражетдинов район башлыгының рәхмәт хатларына лаек булды. Ветераннарында хөрмәтләде спортчылар Марсель Юнусов белән Павел Бустиряковка истәлек бүләкләре тапшырылды. Римма Авзалова, Динар Минхажев, Муслим телевидениесе. Республика программалары һәм халыктан җыелучы үзара салым акчасы хисабына җирлекләрдә шактый эшләр башкарылып килә. Мәлләтамак авылында да халыкны бер нәрсәдә борчымый кебек. Авыллар төзек, тирә-юньне ямьсезләп, буш ихаталарда утырмый. Урам юллары зарланып торган түгел, су линияларында яңартып бетереп киләләр. Иң мөһиме, авыл халкы эшсезлектән интекми. Күпчелек Мөслимдәге оешма предприятиеларга йөреп һәм Туган як агрофирмасында хезмәт куя. Җирлекнең яшәеше белән безнең иҗат төркеме дә танышып кайтты. Соңгы елларда милләтамаклылар район күләм бәйге конкурсларда алдынгылыкны бирми. Үзешчән сәнгатьтә 5нче ел инде призлы урыннарны алалар. Узган ел авыл җирлекләре арасында узган кышкы спартакиаданың җиңүчесе булдылар. Булар хакында авыл җыенында җирлек башлыгы Людмила Игошева сөйләгәндә, һәркем горурланып утыргандыр. Халыкның яшәү шартларын яхшырту буенча да шактый эшләнә. Үзара салым акчасы хисабына узган ел Сабантуй паркы ясалып, анда агач үсентеләре утыртканнар. Халыкны чиста су белән тәэмин итү максатында яңа скважина бұраулаганнар. Мәлләтамак авылының кооператив урамында су линиялары яңартылган. Молодежная урамындагы күп фатирлы йорт янына машина белән кирерлек итеп юл ясаганнар. Нарат астында чүплеккә рекультивация үткәрелгән. Кайберәүләр үзара салым акчасын күпсенсә дә, аның ярдәмендә башкарылган эшләр һәр җирлекнең үзендә кала. Монда республикадан 4 тапкыр арттырылып кайтучы өстәмә булуын да онытмаска кирәк. Рәхмәт дәүләт җитәкчелегенә, нәрсәгә әйсәндә, шундый кичкенә Мөслим районының бүген инде республика ихтасында бик аз гына керем кертә торган район, шундый инвестициялар кертү әлбәттә инде бу дәүләт җитәкчелегенең һәм инде фақат президентыбызның безгә карата бик зур ярдәме һәм игътибары шуңа күрә әлбәттә без аның белән горурланабыз һәм аңа рәхмәт сүзләребезне җиткерәбез. Мәләтамак җирлегендә башкарасы эшләр хәл итәсе проблемалар да бар әле. Аларның быелга планлаштырылганнары белән җирлек башлыгы да таныштырды. Халык үзе дә күтәреп чыкты. Әйтик, колхоз урамына су кертергә кирәк. Нарат асты авылы юлы язгы көзге пычракларда йөрмәслеккә әйләнә. Халык юлга асфальт җәйдереп булмасмы дип сорый. Алла бирсә инде безнең хыял бар белән Нарат астына бер юл эшләргә, без инде проект эшләрен башладык. Анда бер четерекле мәсьәлә бар, газопроводлар үтә, нефтепроводлар үтә. Без аны специаль гравий белән ремонтламадык. Әгәр дә без аны гравий белән ремонтласак, аннан соң асфальт программасына кертеп булмас иде. Анда безнең пионер балалар бакчалары базасы бар. Шул инде безнең инде бер тәрҗих кертелде. Чөнки халык саны буенча ул бүген программада үтәлми. 125 дә кеше әз булырга тиеш федераль закон кысаларыннан. 500дән артык кеше яшәгән Мәлләтамак авылында бүген фельдшер юк. Бу мәсьәләгә үзәк хастаханәнең баш табибы Рамил Мирзаханов ачыклык кертте.
Әнә шулай халыкның активлыгы шартларында үтте Мәлләтамакта авыл җыены. Онда катнашкан Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министры Рауль Кузюров та игътибар итте моңа. Шул эшләрне эшләдек тә ярар инде. Анда вопрослар булмасы дип уйласалар да, юк шул. Бу бит тормыш, көннән-көн нәрсә булса да чыгып тора. Шуның өчен менә шундый җыелышларда халык үзенең фикерен әйтергә мөмкинлеге бар. Әлфинур Ногманова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. 15 февраль көнне Совет гаскәрләрен Әфган җиреннән чыгаруга төгәл 30 ел булды. Әлеге дата уңаеннан районның сугышчан һәм хезмәт даны мемориаль комплексында тантаналы митинг узды. Онда район башлыгы Рамил Муллин, Сорман һәм Мөслим районнары хәрби комиссары урынбасары, өлкән прапорщик Ленар Хадиуллин, әфганчылар, локаль сугыш ветераннары, оешма предприятие коллективлары, мәктәп укучылары катнашты. Быел митинг аеруча тантаналы төс алды. Совет гаскәрләрен Әфганстан Республикасыннан чыгаруга 30 ел тулуны билгеләп үтәбез. Әфганчыларның әти-әниләре алдында хөрмәт белән баш иябез. Әлеге сугышта хәрби бурычларын үтәп кайткан райондашларыбыз белән шиксез горурланабыз. Әфганчылар зур батырлык кылган кешеләр. Митинг ахырында көрәш кырында ятып калган сугышчыларны 1 минут тынлык белән искә алдылар һәм һәйкәл алдына чәчәкләр салдылар. Афганстанда шофер булып минем йөрмәгән, бармаган бер шәһәрдә калмады дәргә була. Переворот көнне инде бик яуаплы күпер сакладык. Күпчелек инде мин гел юлда булдым. Күпне күрдем. Барсында күрергә туры килде. Үлгән кешеләрне дә ташыйсы булды госпитальләргә. Безнең районыбызда инде 52 Әфганчы яши бүгенге көндә. Алар бүгенге көндә барысы да исән. Без әфганчылар шул сугышның içinde булдык. Минем белән янәшә басып торучы егетләребез, алар барысы да хәрби бурычларын топ төшермәй үтәп кайттылар. Авыр, куркыныч вакытлар чынында бик күп булды. Ләкин без инде түздек, сынатмадык. Афганстаннан чыкканга 30 ел булды. Безнең сугышта булганнар онытылмый, һәрбер катты күңелдә. Иптәшләрне искә алабыз. Киләчәктә әйбәт кенә яшәргә язсын. Аллаһ Тәгалә сәламәтләрен, бәрәкәтләрен бирсен. Бәйрәм чарасы мизгел яшьләр үзәгендә табын артында дәвам итте. Бу көнне әфганчыларга рәхмәт һәм мактау хатлары, мактау билгеләре, медальләр тапшырылды. Сез кирәк вакытта ватанның кушуы буенча үзегезнең көчегезне, хәлегезне, шушы илнең киләчәген, илнең матурлыгы өчен хезмәт куйган яшьләр идегез. Һәм безнең дә шуның белән рәхмәт сезгә. Истәлекле очрашуны район мәдәният йорты егет-кызларының матур җырлары, дәртле биюләре бизәде. Әфганчылар өстәл артында истәлекләрен дә барлады. Бу көн түземлелек һәм патриотизм, сабырлык һәм мәрхәмәтлелек сыйфатларын берләштергән көн буларак елда күңелләрдә яңара. Якташларыбызның батырлыгына кабаттан сокланабыз. Аларның каһарманлыгы алдында баш иябез. Лилия Шәймиева, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. 2019 ел Мөслимдә рухи әхлаки үсеш елы буларак игълан ителде. Социаль үсешне тәэмин итү йөзеннән җирлегебездә 5 еллык ведомствора программада кабул ителде. Әлеге программа узган атнада халык тыңлауларына да чыгарылды. Халык тыңлауларыннан Римма Авзалова репортажы. Социаль үсеш программасы 6 юнәлештә эшләячәк һәм җирле бюджеттан финансланачак. Яшь буын безнең киләчәк юнәлешендә чаралар планын яшьләр белән эшләү һәм спорт бүлеге тәкъдим итте. Әлеге юнәлеш авыл яшьләренең активлыгын арттыруны күздә тота. Максатны тормышка ашыру өчен волонтерлар хәрәкәтен үстерү, актив яшьләр тәрбияләү кебек бурычлар куела. Мәгариф идарәсе тәрбияле бала өметле киләчәк юнәлешендә эшләячәк. Юнәлешнең максаты балаларны мөстәкыйль тормышка әзерләү, ватанпәрвәрлек хисләрен тәрбияләү. Баланы без тормышка әзерләргә тиеш. Нинди булырга тиеш, ул инде без уйлыйбыз, туган ягын яратырга тиештер. Ул инде үзенең әби бабаларыннан башлап бөтен тарихны белергә тиеш. Ул инде спорт ягыннан да, сәнгать ягыннан да әзерле булырга тиеш.
Гаилә үсеше мәктәбе юнәлешендә эшне мөслим мөхтәсибәте гражданлык һәлакәтләрен теркәү һәм опека һәм попечительлек бүлекләре берлектә алып барачак. Юнәлешнең максаты сәламәт гаилә кыйммәтләрен үстерү, күп балалы, күп буынлы гаилә ролен арттыру. Моңа ирешү өчен әлеге юнәлеш өчен җаваплылар үз алдына гаилә статусын күтәрү, гаилә клубы эшчәнлеген үстерү бурычларын куя. Халык саны кимемәсен өчен безгә 3-4 балалы гаиләләрнең саны якынча 50% булдырырга кирәк. Һәм эш тормышның матди шартларын яхшырту гына түгел минемчә. Проблема шунда, кеше күңелен, кыйммәтләрен, системасын үзгәртергә кирәк. Безнең программа нәкъ менә шушы юнәлешкә юнәлтелгән. Халык сәламәтлеге юнәлеше демографик күрсәткечләрне яхшыртуны, халыкның гомер озынлыгын арттыруны максат итеп куя. Безнең мирас юнәлешен мәдәният бүлеге җитәкчесе Ирек Салихҗанов тәкъдим итте. Юнәлеш халыкның милли һәм рухи үзаңын ныгыту, активлыгын арттыру кебек бурычлар билгели. Максатка ирешү өчен җирлегебездә яшәүче халыкларның милли гореф-гадәтләре, милли бәйрәмнәре тәкъдим ителәчәк, китапханәләр яңа китаплар белән тулыландырылачак. Куелган мәсьәләләрне чишүгә район халкында, бигрәк тә яшь буында патриотик рух, милли үзаң, иҗади активлык тәрбияләүдә мәдәният бүлегенең бар тырышлыгына түгел, бәлки район җитәкчелегенең барлык оешмаларының киң җәмәгатьчелегендә игътибарын җәлеп итү зарур. Социаль уклау бүлеге район ветераннар советы белән берлектә кайгырту юнәлешендә эшләячәк. Алар авыр тормыш хәлендә калган райондашларыбызга ярдәм итүне максат итеп куя. Әхлак үсеш елы итеп иманлыгында максаты азрак үзебезнең эчке дөньяга игътибарны арттырсак. Кайда яшибез без? Тормышыбыз ничек, шушы җирлеккә караш ничек, киләчәге шушы җирлеккә ничек? Шу сораулар әлбәттә инде безнең яшь яңа туган сабыйларны алып, бу дөньяда инде күп гомер яшәп, тәҗрибә җыйган өлкәннәребезнең дә фикердә булганда гына һәм инде бердәм уйлап эшләгәндә генә ул әлбәттә нәтиҗә бирә. Җәмәгать тыңлауларында катнашучылар программаны нигездә хуплады дип әйтергә кирәк. Программа буенча фикер тәкъдимнәрен җиткерүчеләр дә булды. Белемнең дәрәҗәсе көчле әлбәттә. Белемсез беркайда бара алмый. Әмма ләкин балалар сәламәт булмасалар, алар нинди генә белемле булмасалар да, бөтен җирләрдән 100 балалар алсалар да, алардан әллә нәрсә барып чыкмый. Сәламәткә кирәк беренче шарт. Программа әйткәнебезчә 5 елга исәпләнгән. Эш нәтиҗәләрендә 5 елдан соң гына бәяләп булачак. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. 21 февраль туган тел көне. Туган тел көне Мөслим лицейында татар теле атналыгына туры килде. Атналык кысаларындагы чаралар турында алдагы репортажыбызны карагыз. Мөслим лицейында татар теле атналыгы бара. Атналык «Мин татарча сөйләшәм» акциясе белән башланып китте. Акция кысаларында балалар дүшәмбе көнне бары татар телендә аралашты. Безнең Мөслим лицейында татарча сөйләш акциясе үтә. Без бөтенебездә шул акциядә катнашабыз. Мин татар булуым белән бик горурланам. Biz бүген татарча сөйләшәбез, дәресләребез дә татарча гына бара. Без көн дәвамында үзара татарча сөйләшәбез, фикерләребезне татарча җиткерергә тырышабыз. Без татарча сөйләшәбез, чөнки безнең телебез матур һәм без аны саклап калырга тырышабыз. Татар шунаклар тигез булса, һәм хәзер якташ шунаклар булдымы сабыла? Бу көнне бөтен фәннәрдә татарча укытылды. Моннан тыш тәнәфесләрдә ирекле микрофон исемле чара оештырылды. Ирекле микрофоннан файдаланып, балалар татар телендә шигырьләр укыды. Әтияни, әби бабама, үз телемдә эндәшәм. Сөйгән Татарстанымның бер нәни баласы мин. Туган телдә җырыбыз, матур да соң көебез. Әйдә дуслар, бергәләшеп, җырлый-җырлый биебез. Укытучылар бу көнне татарча диктант язды. Шул рәвешле мөгаллимнәр татар теленнән белемнәрен тикшерде. Барлык чаралар да менә бүгенге акция һәм менә шушы чаралар барысы да алар татар теленә мәхәббәт тәрбияләү, укучыларны татарча сөйләштерергә өндәү, чакыру һәм инде татар теленең кулланылыш даирәсен арттыру максатыннан оештырылды. Алга таба безнең әле чаралар бик күп. Безнең бу атнада шулай ук туган телләр көне билгеләп үтелә.
Бу көнне безнең шулай ук бик күп чаралар, анда укучылар үзләренең телләрендә башка милләт балалары шигырьләр сөйләячәкләр. Атналык игелекле эшләр ярминкәсе белән дәвам итте. Ярминкәдә балалар үзләре һәм әти-әниләр әзерләгән ризыклар тәм-том тәкъдим итте. Сатудан кергән акча нәни райондашыбыз Регина Аптеева гаиләсенә тапшырылды. Исегезгә төшерәбез, Регинаны чит илдә дәвалау өчен 45 миллион сум акча таләп ителә. Күңеле киң һәркем Аптеевлар гаиләсенә ярдәм итә ала. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. 9 февраль көнне Кояшлы Кыйыл зонасында шоңгы юлы 2019 бәйрәме узды. Елдан-ел әлеге бәйрәмдә катнашучылар саны артагына бара. Быелгы чарада 40-тан артык оешма предприятие һәм 200-дән артык кеше катнашты. Бәйрәмнән Фәридә Гайнетдинова репортажы. Бәйрәмдә катнашучылар иңлек тантаналы ачылу өлешенә җыелдылар. Аларны муниципаль район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов сәламләде. Күп еллар инде шушындай мотор иттереп җыелып, шоңгы ярышлары үткәрәбез. Һәм инде нәрсәсе куанычлы, ел сайын безнең шоңгы белән килүчеләр, бигрәк тә балаларыбыз, өлкәннәребез арта бара. Шуңа да инде безнең бу инде зур сөенечебез һәм нәрсә әйтергә кирәк, безнең спорт белән шөгыльләнер өчен барлык мөмкинлекләр дә тудырылган. Тантаналы өлештән соң шоңгычлар стартка тезелделәр. Шоңгы юлына иңлек башлангыч сыйныф, аннан соң өлкән класслар укучылары юл алды. Алардан соң улылар һәм җитәкчеләр юлга чыкты. Трассадан килүчеләрне спорт мәктәбе һәм мәдәни һәм спорт чаралар дирекциясе егетләре әзерләгән кайнар ботка һәм мәтрүшкәле чәй каршы алды. Бик күңелле чара, бик яхшы әзерлектә, бик ошый. Һава торышы да бик матур, безне подвозить итмәде дип әйтергә кирәк. Кирәк икән инде эшләгән кешеләр өчен, туңган кешеләр өчен чәйләр әзерләнгән, карабудай боткасы бар, барысы да тәмле, бик күңелле. Иң актив оешма исеме район мәдәният йортына бирелде. Иң актив җитәкче исеме район элемтә оешмасы җитәкчесе Марсель Әхлиевка тапшырылды. Иң өлкән катнашучы исемен Мөслимнән 74 яшьлек Рафис Хабибуллин алды. Бәйрәмнең иң яшь катнашучысы исеменә 5 яшьлек Булат Шәяхмәтов лаек булды. Иң актив гаилә номинациясында Валиевлар гаиләсенә тиңнәр булмады. Шоңгы юлы миссы Иске Вәрештән Ландыш Салаховага тапшырылды. Шоңгы юлы мистер исеме Хәмзә Муллинга бирелде. Җиңүгә омтылыш номинациясында гимназиядан 2 класс укучысы Самир Хайдаров җиңүче дип табылды. Аларга район яшьләр белән эшләү һәм спорт бүлегенең грамоталары һәм Шоңгы юлы 2019 башлыгы тапшырылды. Бу бәйрәмне мин үзем ел сайын көтеп алам. Чөнки мин бала чактан Шоңгыда йөреп, җиңел атлетика буенча ярышып гомер иттем. Хәзерге көндә дә мин иркенләп кайда да булса булынга чагы шуарга чыксам, иркенләп ял итеп кайтам. Һәм сәламәтлекнең нигезе дип саныйм. Шоңгы юллары алай бик әйбәт, ошый. Булай да көндез вакытым булганда шуарга шушында чыгам. Иптәшем дә сирәк шугалый, электән үк шуадыр инде. Тагы да күбрәк кешеләр өстәсен шушы рәтләргә. Сәламәттән дә сәламәт акыл. Елда шушы ярышларда безнең учреждение социаль аклау бүлеге белән берлектә актив катнаша. Үзебезнең хезмәткәрләр Шоңгыда шуалар. Барлык катнашучыларга да ныклы сәламәтлек, шушылай матур иттереп, шушы районда үткәрелгән чараларда актив катнашуларын теләп калам. Мин быел тагын 2 тапкыр катнашырга килдем. Бик рәхәт булды катнашучыларга тагын катнашсыннар. Татарстан шоңгы юлы бәйгесендә 1000 мин оештыручы буларак чыгыш ясасам, быел менә Аллага шөкер инде үзем дә катнаштым. Шоңгыны гомумән спортның бүтән төрләрендә бик яратам. Һәм инде райондашларыбызны да шулай актив яшәү рәвеше алып барырга чакырам. Бу көнне һава торышыда нәкъ спортчылар яклый иде. Озакламый яз аеның җитәсен хәбәр итүче кояш нурлары Акбую аланындагы мөслимләрнең шат тавышлары белән бергә кушылып, җирлегебездә иминлек булдыручы бер тантаналы символны хәтерләтә иде. Фәридә Гайнетдинова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Кышкы Спартакиада уеннары дәвам итә. Узган атнада ярышларга авыл җирлекләре командаларда кушылды. Шимбә көнне 4 зонада 17 авыл җирле командасы көч сынашты. Уеннардан хәбәрчеләребез репортажы. Симәк җирлеге ул көнне Мәлләтамак, Крәшшуран һәм Үрәшбаш командаларын кабул итте. Без барганда хатын-кызлар арасында волейбол буенча беренче урын өчен уеннарның иң кызган чагы иде. Уенда Мәлләтамак командасы җиңде. Беренче елны йөргәндә безгә волейболда команда белән шөгыльләнергә спорт залларына эзләп йөри торган идек. Менә
ел буена бізға Илдар Мадияров та 2 ел рәттен инде Тукай мәктәбендә шөгыльләнәбез. Кызлар гына бик яратып йөрибез, әйбәт өйрәтә. Әблай Спартакиада башланыр алдыннан үзебезнең команда белән бер ай чамасында гимназиядә уйныйбыз. Хатын-кызлар арасындагы кул көрәшендә җиңү яулаган Өрәш баш командасы уенчысы Миләүшә Хәсәнова да бәйгегә системалы шөгыльләнүнең файдасы зур булды ди. Мин үзем кул көрәше буенча катнаштым. Беренчелекне алдым. Безнең команда беренче. Спартакиадага инде күптәннән әзерләнәбез. Мәктәпнең спорт залында егетләр, кызлар көн саен киләләр, әзерләнәләр. Без җиңү яуларга дип килдек, җиңеп кайтачакбыз, Алла бирсен. Максатларына иреште Өрәш башлылар. Үз зоналарында беренче урынны яулады алар. Әмәкәй зонасында җирле команда белән бергә Боек, Октябрь яңавысы спортчылары көч сынашты. 2000 еллардан Судьялы итәм. Командаларның әзерлекләре бик яхшы, бик көчле шахматчылар килгән. Bütün komandada әзерләнеп килгән. Шахматистлар һәм шашка столларында шашканы хатын-кызлар уйный. Хатын-кызлар шулай яхшы әзерлекле, әйбәт командалар. Уенга килгәндә барлык төр бәйгеләрдән соң әмәкәйлеләр беренче урынны алды. Салмухан авылында да ярышларның кызган чагына туры килдек. Шахмат, шашка уенында иратлар һәм хатын-кызлар арасындагы волейбол ярышында митрәйлеләргә тиң булмады. Тойгилде спортчылары исә көрәштә һәм армспортта беренчелекне бирмәде. Ә менә Түбән Табын җирлеге командасы хатын-кызлар кул көрәшендә һәм чаңгы эстафетасында барысында уздырды. Салмухан зонасында Митрәй җирлеге командасы җиңүче дип табылды. Бу аларның 3нче ел рәттән финалга чыгулары. Безнең Аллага шөкер 2016-2017 елда без супер кубокны алган команда. Һәм менә безнең дә быел теләгебез Алла бирсә шу супер кубокны алып, кубокны үзебездә калдыру. 3 ел алса бездә була Алла бирсә. Безнең яшьләребез янып тора, бөтенесе шунда яшәгәннәр дә, кайтканнар да бик яратып кайталар, бик теләп катнашалар. Бу туган җирне ярату кешенең иң зур хисе. Без моңа бик сокланабыз. Бердәмлектә көч һәм киләчәктә дә шушы эстафетаны дәвам итеп, балаларыбыз да авыл җанлы булып, матур итеп аралашып, күрше авыллар белән, район белән аралашып, матур итеп яшәсе. Олы Чакмак зонасында узган ярышлар Рус Шуган җирлеге спортчыларының җиңүе белән тәмамланды. Авыл җирлекләре арасында узган бәйгегә шушы җирлектә туып үсеп, бүген читтә яшәүче якташларын җәлеп итү мөмкинлеге бирелгән иде. Әнә Тотбүләр авылының танылган көрәшчесе Зирәк Нәҗипов быел да Казаннан ук кайткан. Казаннан ук кайттык инде, менә үткәрәбез дигәчне үзебезнең авыл җирлегеннән яклап, данын яклап, һәр ел саен кайтырга тырышабыз, ерак булса да. Булай инде әлегә менә кул көрәшендә, тагын чаңгыда менә Аллага шөкер, әле урыннарны алып барабыз, алдынгы урыннарны. Менә авылда яшәр булмау сәбәпле, менә авыррак әлбәттә аларны җыю, менә туплау. Шул сәбәпле әз генә калышып барабыз. Ләкин тырышабыз артта калмаска. Якшәмбе көнне оешма предприятиеләр арасында үткән биатлон ярышында район үзәк хастаханәсе җиңү яулады. Өстәл теннисында беренчелек лицейлылар кулында. Бу атнада оешма предприятиеләр мини-футбол, кул көрәше, йөзү һәм канат тартышуда көч сынашачак. Әлфинар Нугманова, Динар Минхажев, Муслим телевидениесе. Әлегә шулар, мин Лилия Шәймиева сезнең белән сау булашам. Елларыгыз күңелле һәм файдалы үтсен. Киләсе очрашуларга кадәр.